Минем чыгышым инде татар галиме Гатаулла ибн Мухаммад аль-Курсави турында булачак. Инде һәрберебез ишетеп беләбездер, Абдун Насыр аль-Курсави турында. Аның турында мәгълүматлар бик күп. Ул инде бик популяр галим. 1812 елына үлә. Ягъни 19 гасыр башы, 18 гасыр ахыры галиме була, татар галиме. Гатаулла аль-Курсави ул аның белән бик тыгыз бәйләнештә, һәм инде аның турында мәгълүмат бик күп түгел, күп табып булмый аның турында мәгълүматны. Ләкин ул инде зур татар галиме булып шутлана. Ни өчен дигән вакытта, чөнки аның турында үзенең хезмәтләрендә Мухаммад Мурат Рамзи, Шихабуддин Марҗани һәм Ризаддин Фәхреддин кебек зур галимнәр инде мактау сүзләре җиткерәләр үзләренең китапларында, үзләренең язуларында. Шуңа күрә инде моның турында, бу кеше турында карап китсәк, бик тә яхшы булыр, кирәк булыр иншаллаһу тәала. Ул инде безнең яшәү чоры аның туры килә 19 гасыр ахырына, 19 гасыр башында туа һәм 19 гасыр ахырында инде ул үлә. Якынча 75 яшендә үлә һәм аның үлү вакыты 1894 елга туры килә. Ләкин инде без аның туу вакытын шул шутлап чыгарып кына якынча күз аллый алабыз, 1821 елга туры килә якынча. Һәм инде мин Болгар Ислам академиясендә укыган вакытта шушы галимнең, татар галименең Мухтасар мақал аля шарх аль-фиқх аль-акбар дигән шушы хезмәтенә инде научный редактирование ясадым, хашият шарх дип әйтик инде. Без беләбездер, ишетеп беләбездер фиқхул акбар турында. Аның нәрсә турында булуы турында инде кыскача гына аңлатып китәсем килә. Ул инде безнең зур имамыбыз, галимебез Имам Азам Абу Ханифа рахимахулланың Фиқхул акбар китабы. Һәм ул фиқх турында түгел, ул безнең акыйда турында, акыйда мәсьәләләрен күтәрә. Фиқх дип аталса да, фиқх дигән сүз ул инде зур аңлау. Фиқхул акбар ничек тәрҗемә ителә? Фиқхул акбар зур аңлау дип, зур гыйлем, зур аңлау дип тәрҗемә ителә. Һәм инде Имам Азам Абу Ханифа рахимахулла шушы акыйда мәсьәләсе ул бит инде бик кирәкле. Һәрбер мөселман кешесе аңларга тиеш үзенең акыйдасын, хәтта фиқхка караганда да иң беренче акыйда мәсьәләсен кеше инде үзен аңлап, өйрәнеп, булган сорауларын ачыклап, шулай аңларга тиеш. Шуңа күрә инде һәрберегезгә шушы, әгәр дә таныш булмасагыз, танышырга, аның турында инде Абу Али аль-Ашари үзенең современный ученый дип әйтик, шушы Рәсәй кешесе, галиме Абу Али аль-Ашари да сөйли аның турында, Фиқхул акбар турында, һәм интернет шелтәрләрдә ул инде популяр. Аны ачып, табып, тыңлый аласыз. Аның 9 дәресе бар. Һәм инде шушы безнең галимебез, татар галиме, шушы Имам Азам Абу Ханифа рахимахулланың китабы Фиқхул акбарга язган була. Абу Мунтаха исемле зур галим ул инде язган була шарх, ягъни аңлатма. Һәм инде аңа тагын үз чиратында шул язып, шушы Абу Мунтаханың аңлатмасына аңлатма яза гарәп телендә Атаулла аль-Курсави, татар галиме. Һәм инде кыскача гына аның тормыш юлына килгәндә, бу шейхның, бу Атаулла аль-Курсави галименең, татар галименең була Фардана исемле бердән-бер хатыны, һәм инде ул үзенең чиратында казыйның кызы була. Һәм аларның була 7 баласы, 3-се малай һәм 3-се ир затыннан һәм 4-се кыз затыннан. Һәм 3 малайы да шушы Татарстан җирләрендә инде хезмәт итәләр, дин юлларында хезмәт итәләр. Алар турында инде бәйнә-бәйнә сөйләп тормыйбыз, чөнки вакытны сузмыйбыз. Алар турында да мәгълүматлар бар. Кыскача гына әйткәндә, исемнәре инде Абдуррахман, Абдулхак һәм Хасан исемләре була, һәм кызларына килгәндә Садиqa, Ламиа, Сатти'a, Алия булалар.
Һәм инде икенче теге бер өлеше, бер шушы чыгышымның өлеше ул да булса имамчылык вазифасына килгәндә, атаулы Әл-Курсауи 1849 елны Казан кырыенда Олы Кавали дигән җирлектә имам була. Һәм 10 елдан соң 1859 елда Норма авылына күчә һәм инде үзенең шейхы, үзенең наставнигы дип әйтик, галиме, мөдәррисе, мугаллиме Хасан ибн Хамид үлгәннән соң, вафатыннан соң 1872 елны ул үлә. Аннан соң инде аның урынында Курса, хәзер современный заманча әйткән вакытта Арча җирлегендә урнашкан Курса авылында имам булып урнаша. Һәм шуңа күрә дә инде Курсауи була. Әл-Курсауи. Шушы Курса җирлегеннән алынган исем була. Инде укытучыларына килгәндә, аның укытучылары инде иң төп һәм иң асыл укытучысы ул да булса Хасан ибн Хамид була. Һәм Хасан ибн Хамид үз чиратында инде төрле галимнәрдән гыйлем ала. Абдуллах Әл-Машкарауи мәсәлән, һәм шулай ук Абдул-Халик Әл-Курсауидан гыйлем ала. Абдул-Халик Әл-Курсауи без әйтеп киткән Абдун-Наср Әл-Курсауиның бер туган агасы була, бер туган браты була дип әйтик. Һәм ул инде Накшабандия тарикатында була. Һәм шушы без күз алабыз, ягъни шушы Абдул-Халик Әл-Курсауидан, ягъни бөтен алар инде Абдун-Наср Әл-Курсауи, Абдул-Халик Әл-Курсауи, Хасан ибн Хамид Әл-Курсауи, алар инде Накшабандия Муджаддидия тарикатында булалар һәм инде Атаулла Әл-Курсауи да алардан шушы юлны ала. Инде шушы укытучысы 1872 елны шушы җирдән ахирәткә күчә, ягъни 19 гасыр ахырында. Һәм инде шуннан соң үзенең галиме үлгәннән соң Атаулла Әл-Курсауи инде үзенең укучыларын булдыра һәм шушы галим, шушы үзенең шейхының юлын дәвам итә Курса җирлегендә дип әйттек. Һәм шулай ук шуны әйтеп китәсем килә, Атаулла Әл-Курсауи үзенең яшь вакытында ук Абдул-Халик Әл-Курсауидан гыйлем алып җитешкән була. Ягъни Абдун-Наср Әл-Курсауиның агасыннан да гыйлем алып җитешкән була. Моның турында инде үзенең китабында Китаб Ар-Рикак дип атала торган избранник хадисов дип әйтик, хадисләр җыентыгында, үзенең хадисләр җыентыгында Атаулла Әл-Курсауи моның турында әйтеп калдыра. Минем хәзер инде шушы шейхның тормыш юлы турында сөйләп вакытны суза алмыйм, чөнки мин вакытым ахырга якынлаша. Монда инде мин аның укучылары турында, аның күп укучылары була, ләкин алар турында күп мәгълүмат китерелми, ләкин күп укучылар була турында инде Мустафат Әл-Ахбар фи Ахвал Казан ва Булгар китабында Шихабуддин Марҗани яза. Подробностьлардан башка гына. Һәм аның богословский сочинениялары була Атаулла Курсауиның. Ул да булса инде менә әйтеп киттек, Мухтасар Мақал аля Шарх фикъул Акбар, Сидқул хадис дип атала, Сидқул усул, Сидқул калам, Шархул хадис һәм башкалар. Һәм инде аның турында Мухаммад Мурат Рамзи, Ризаддин Фахриддин, Шихабуддин Марҗани, алар инде шундый матур сүзләр язып калдырган булалар. Зур галим дип шулай итеп үзләренең фикерләрен язып калдырган булалар. Һәм инде берничә генә мисал китереп китәсем килә, шушы Атаулла Әл-Курсауи нинди аңлатма язасың Фикъул Акбар китабына. Мәсәлән, ул әйтә: "Ва нахну нуназзах аль-ваҗиб та'ala мин awsaf al-mumkinat biwajh min al-wujuh." Ул әйтә, без шушы Алла Тәгаләне төрле сыйфатлар белән сыйфатлаудан, төрле юллар белән сыйфатлаулардан баш тартабыз, ягъни Алла Тәгалә чиста, бөтен төрле аны сыйфатлар белән сыйфатлаудан Алла Тәгалә бийек, Алла Тәгалә чиста дип шундый аңлатмалар язып калдыра. Һәм инде кыскача гына әйткәндә менә шулай итеп ул ягъни ниндидер дополнение гына бирә, ләкин ул шушы Матуридия школасыннан, Матуридия мәктәбеннән тайып булмый дип әйтеп, шушы инде үземнең чыгышымны тәмамлыйсым килә. Игътибарыгыз өчен рәхмәт.